Яңа сезонга әзер ул 6 октябрьдә ачыла. Бу уңайдан камаллар яңа халыкка үзләре хәбәр итте. Әлбәттә, үзенчәлекле рәвештә бу юлы сәхнә итеп Казан аэропорты сайланды. Бүген монда килүчеләр Зәңгәр спектакле персонажлары белән таныша алды. Флешмобны безнең иҗат төркеме дә күреп кайтты. Күңелле мизгелләр алдагы материалда. Зәңгәршәл пьесасының төп герое Булат ерак җирләрдән очкычта кайтып төшә. Аэропорттан егет-кызлар каршы ала. Зәңгәршәлдәге вакыйгалар бүген әнә шулай 21 гасырга күчте. Камал театры 112 сезонны 6 октябрьдә ача. Ел күңелле кайфтан башланса, уңышлы була дип ышана артистлар. Кеше башта яңалыкка ниндидер кабул итмичә генә караса, аннары инде менә җанланып, дәртләнеп, менә бергә кушылып җырлый башлый. Менә бүген дә шулай булды. Моңарчы трамвай, метрода да җырладылар камаллылар, ләкин аэропорт үзенчәлекле урын. Очкыштан чыккан һәр пассажир аны шулай каршы алалар дип уйлый. Менә бу Ираннан килгән ушу командасы егет-кызлары кебек. Кызыксыну, эчкерсез елмаюлар. Бу театрны гомер буе беләм, бу спектакльне гомер буе карыйм һәм яшьләрнең ничек эшләгәннәре миңа бик кызык. Очень неожиданно, приятно. Флешмобны инде 2нче елга да планлаштырып куйганнар. Инде минем тәкъдимем бар, Архангельскка барып, Казан дигән су астындагы җире торган подводный лодка диләр. Менә шунда киләсе елга, менә шуннан флешмоб алып кайтсак, бу бик ни булыр. 112 сезон уңышлы үтсен камаллылар. Динә Исәмдинова, Мирзалюшев.